Исәмісі Шолотова телеканалында яңалыклар вакыты, студияда Мерумил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Аның аркасында юл һәлакәте килеп чыга, нәтиҗәдә кеше үлә. Бүген Василий Криворучкага карата хөкем карары чыгарылды. Суд залында Лейсан Ханова булып кайтты. 7-нче комплекста яшәүчеләр ишек алдындагы юллардан зорлана. Яңгырлы көндә юлларны үтү өчен көймә кирәк диялар. Юллар төзекләндерелерме? Фәридә Сабирҗанова белеште. Әфган сугышында катнашкан солдатлар һәйкәлен яңарту эшләре дәвам итә, алар кайчан тамамланыр? Хәбәрчебез белеште. Ачык һавада концерт, шатлык яшьләр үзәге каршындагы мәйданда республика көненә багышланган бәйрәм оештырылды. Бүген суд Василий Криворучкага карата хөкем карары чыгарды. Исегезгә төшерәм, аның гаебе белән 9 июньдә юл һәлакәте булды. Нәтиҗәдә бер гаепсез кешенең гомере өзелде. Криворучка руль артында исерек хәлдә була. Фаҗига урыннан качып китә. Бүген судка һәлак булган Илһам Хайбрахмановның якыннары Криворучканың әти-әнисе катнашты. Суд залыннан хәбәрчебез безнең Лейсан Ханова репортажы. Человек сел в пьяном виде, ехал 110 км в час по городу. Это в рамках уголовного дела доказано. Совершил ДТП, сбежал с места происшествия, даже не попытавшись помочь. Һәлакәттә гомере буе руль артында эшләгән бер тапкырда аварияга юлыкмаган 57 яшьлек Илһам Хайбрахмановның гомере өзелде. Аның улы, кызы, якыннары Василий Криворучканы кырыс җәзага тартуны сорады. Человек абсолютно пренебрегал требованиям правил дорожного движения. Бу кеше юл иминлеге кагыйдәләренә игътибар да бирмәгән. Башка кешеләрнең гомере турында уйлап та карамаган. Мондый фаҗига иртәме соңмы барбер килеп чыккан булыр иде. Дәүләт гаепләүчесе әйтүенчә, Криворучканың гаебе дәлилләнгән. Ул руль артында исерек килеш була. Вакыйга урыныннан качып китә. Аны бары тик 1 сәгатьтән соң гына тоткарлыйлар. Сторона государственного обвинения ходатайствует. Без Криворучканы 264-нче маддәнең 4-нче өлеше буенча хөкем итүне сорыйбыз. Ул 4 елда 6 айга иректән мәхрүм ителергә тиеш. Криворучканың адвокаты исә аның кечкенә улы ярдәмгә мохтаҗ әти-әниләре булуны исәпкә алуны сорады. Моннан тыш аның хәйриячелек белән шөгыльләнүе яхшы характеристикалары, гаебен тулысынча тануы да исәпкә алынырга тиеш. Действительно, то, что произошло, он сильно раскаивается. Ул бик үкенә, аның тикшерү барышында үз-үзен тотышы да моңа дәлил. Шулай аның хакында бары тик яхшы сүзләр генә әйтелүен дә исәпкә алырга кирәк. Василий Криворучка фаҗигадан соң бүгенге көнгә кадәр сак астында булды. Аңа бүген соңгы сүзен әйтү мөмкинлеге бирелде. Я не видел то, что машина перевернулась. На самом деле я не видел, и следователям это было подтверждено. Я не двигался со скоростью 110 км в час. Единственная моя вина то, что я сел пьяный за руль. На самом деле, извините, это же не специально было сделано. Судья 1 сәгатьлек тәнәфес игълан итте. Зыян күрүче як Криворучканы иректән мәхрүм итү турында үз фикерендә калды. Аларның акча бирүләре это как второстепенный, шундай. Не особо маловажный фактор булып бара. Әгәр ул берсен анда туктап булышып караса инде әтигә анда. Мен аңлыйм то, что ул берничек тә булышмас иде. Туктап анда уже кеше икенче төрле икәнлеген аңлар. Даже исерек булса да. Суд Василий Криворучканы 2 елда 11 айга иректән мәхрүм итү турында хөкем карары чыгарды. Ул гомуми режимдагы колониягә озатыла. Карарны кире карату өчен 10 көн вакыт бар. Әлегә ике якта бу хакта төгәл фикергә килмәвен белдерде. Зыян күрүче якның Криворучкадан 500 мең сум рухи зыян хакы түләтү турындагы гаризасын бүген судта карамадылар. Моның өчен аларга гражданлык эшләре судына мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, Шолотова яңалыклар. Корпоратив елдан соң КАМАЗы эшли башлый киләсе дүшәмбе көнне, ягъни 24 августта хезмәткәрләр эшкә чыгачак. Исегезгә төшерәм, Автогигантта корпоратив ел 10 августта башланган иде. КАМАЗның матбугат үзәге хәбәр итүенчә, бер атна эчендә 600 йөк машинасы ясап чыгару бурычы куела. Ярты юлда туктап калган эш. Шуның аркасында 7-нче комплекста яшәүчеләр уңайсызлыклар кичерергә мәҗбүр. 2 ел элек биредә юлларны ремонтлаганнар. Әмма эш төгәлләми калган. Юлның бер өлеше чокырлардан гына тора. Яңгырлы көннәрдә үтешле түгел ди комплекста яшәүчеләр. Кем гаепле һәм нәрсә эшләргә? Сорауларга җавапны хәбәрчебез эзләде. Когда идет дождь,
Вода стоит у нас, вот где вы стоите, и вот до меня. Вот это все водой залито полностью. Хәзер биредә алай ук начар түгел. Кояш күлдәвекләрне киптереп өлгергән. Үтеп йөрүче машиналар да суны таратканнар. Әмма 2 көнлек үтешле түгел иде ди биредә яшәүчеләр. Яңгырдан менә мондан бер вакытта да чыгып булмый. Монда инде һәрвакыт я токта салалар, я берәр инде таш салалар. Су җыелып тора, күл була монда. Чукырлы юл 7-дә 13 йорты каршында. Биредә җәяүлеләр күп йөри. Арка аша гына 35-нче мәктәп урнашкан. Юлны 2 ел элек автомобиль юллары предприятиесе ремонтлый башлаган. Әмма ахыргача төзекләндереп бетермәгән. Менә шушы закутокны гына калдырдылар. Нишләп шушылай хәзер мәктәпкә балалар бара? Мәктәп балаларына ничек чыгарга белмибез без. Яңгыр көнне әйтеп бетермәле түгел су. 7-13 йортында подъезд буенча җаваплы Нина Абраменко әйтүенчә, ремонтны тәмамлау өчен акча җитмәгән. Шәһәрдәшләр бу мәсьәлә белән берничә тапкыр торак эксплуатация участогына мөрәҗәгать иткән. Обещание белән ошаталар безне, туйып беттек без. Уже туйдык менә билләһи. Хәзер менә юл кирәк. Мин сорайм да конце августа начало сентября. Мен там кар яугас, аннан соң эшләй башлыйлар. Аннан соң нинди юллар була ул? Кар яуганны көтәргә туры килмәячәк. Бүген белгечләр үзләре дә урынга чыкты. Чокырларны 1 сентябрьгә кадәр ямарга сүз бирделәр. Моннан тыш, су җыелып тормасын өчен тагын бер яңгыр коесы да булдырырга кирәк. Мы вот выйдем на специализированную организацию. Без бу эш белән шөгыльләнүче оешмага чыгачакбыз. Биредә тагын бер кое ясарга кирәк. Әмма быел моны башкарып булмаячак әле. Быелга чокырларны ямау белән генә шикләнәчәкләр, әмма бу да инде зур күлдәвекләр барлыкка килмәскә ярдәм итәчәк. Хәзер иң мөһиме һава торышы яхшы торсын. Чөнки чокырлар кибәргә тиеш. Юеш булса, аларны ямаудан мәгънә юк. Эшнең сыйфаты булмаячак ди белгечләр. Фәридә Сабирҗанова, Илнар Харисов, Айрат Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. 14 августта Татарстан лидеры Рөстәм Миңнеханов Түбән Камада яңартылган паркны һәм Габдулла Тукай исемендәге китапханәне ачу тантанасында катнашты. Республикада 2015 ел Татарстан президенты башлангычы белән парк һәм скверлар елы дип игълан ителде. Түбән Камадагы паркта әлеге программа кысаларында төзекләндерелде. Республикада барлыгы 143 парк һәм сквер барлыкка киләчәк, аларның 75-е яңадан төзелә, 68-ендә исә капиталь төзекләндерү планлаштырылган. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Түбән Камада яшәүчеләр парк яңартылуын көтеп алды. Ул чын мәгънәсендә заманча матур, халык өчен уңайлы. Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән быел республика шәһәр районнарында ял урыннарына яңа сулыш өрелә. Программаны тормышка ашыру өчен Татарстан бюджетыннан барлыгы 1 миллиард сум акча бүленде. Аның 136 миллион сумы еллыга бирелде. Нәтиҗәдә шәһәребездә 9 парк яңартылачак. Аларның берсе Сидоровка бистәсендә урнашкан парк. Анда кызу эш бара, бирдә инде яктырту баганалар урнаштыралар. Хәзер 40 багана отырттык, 40 кешәнә кенә 30 светильный урнаштырдык. Тагы урнаштырабыз бүген, тагы 20 урнаштырырга тиеш. Парклар яңарышында шәһәрдәшләр үзләре дә катнаша. Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе белән барлык проектлар буенча халык белән фикер алышу оештырыла. Сидоровка паркында поселокта яшәүчеләр үзләре контрольдә тота. Балалар өчен инде уйнар өчен атаңгычлар булсын, бүрәк булсын. Менә теге тирәләрдә, тегендәрәк инде. Балалар өчен инде детский площадкалар ясала. Бик матур җир була. Элеккеге сыман түгел, инде юлдан да бик матур күренә башлады. Брусчатка, юллар җәелде. Наил Мәхдиев тәкъдиме белән Сидоровка паркы проекты буенча эшкә шәһәрне башлап төзүчеләр ул елларда комсомолның алгы сафында торучылар җәлеп ителгән. Фәрүзә Мустафина беренче утырышыбыз булды инде ди. Икенче атнага алар Наил Мәхдиев белән очрашырга тиеш. Ул әлбәттә ут белән яндырылган булырга тиеш, матур гына килер дә булырга тиеш. Шуңа күрә шуннан башлап китеп паркка күчеп, анда скамейкалар, анда ниндидер памятный знаклар, анда сәхнә дә булырга тиеш, анда утта янган булырга тиеш, анда экскурсиялар да булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә анда яшьләргә дә кызык булырга тиеш. Хәзерге заман яшьләренә. Сидоровкада җир асты кичүен төзекләндерү дә әлеге парк яңарышының дәвамы. Проект эшендә катнашучы төркем анда шәһәр төзүше елларын чагылдырган музей булырга тиеш дигән фикердә. Ремонттан соң биредә бернинди кибетләр дә булмаячак. Стеналарга шәһәр төзелә башлаган еллар рухын чагылдырган фотосурәтләр эләчәкләр һәм бу шанлы еллар хакында яшь буынга сөйләячәкләр.
Сидоровка паркын түкләндіру белән бер рәттән башка орыннарда да эш бара. Әйтик, ГЭСта яңа күзәтү тәгәрмәче урнаштырдылар. Яр буенда һәм Гранадада юллар ясыйлар. Җиңү паркын яңарту да башланды. Бердә тротуарлар салынды. Хәзер паркның мемориаль өлешенә архитекторлар арасында бәйге илган ителде. Әсәнханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Әфган сугышында катнашкан солдатлар һәйкәлен яңарту эшләрен икенче атнага тәмамларга дип максат куйдылар. Эшчеләр инде эчке як бөҗра каркасын ныгыттылар. Төзекләндерүче оешма җитәкчелеге әйтүенчә, ул чатнага булган һәм теләсә инде вакытта килеп төшәргә мөмкин иде. Һәйкәлнең элементы тюльпан чәчәкләре хәзерге вакытта шомартуга җибәрелгән. Хәзерге көндә памятник эштәге кольцосын ремонтлап, укрепить итеп, тагын моторлык булыр. Ремонтладык, алдагы атнага, Алла берсә, безнең эшләр бетәргә тиеш. Һәйкәл яны мәйданын тәртипкә китерү өчен мөгъҗизалар вакыты дип аталган инициатив төркем башкарачак эшләрне алар сентябрьдә башлаячак. Хәзергә төркем вәкилләре акча җыю белән шөгыльләнә. Эшче һөнәрләрнең өстенлеге арта. Моның шулай икәнлеген исбатлау өчен Звездный лагерында профхәрәкәт 2015 форумы үтә. Анда атна дәвамында укучылар һәм студентлар төрле уен һәм бәйгеләр аша эшче һөнәрен үзләштерде. Аларны автомобиль төзү технологиясына да өйрәттеләр. Тренинглар оештырдылар. Бүген 12 команда арасында йомгаклау этабы үтте. Командалар үз проектларын тәкъдим итәргә һәм үз КАМАЗларын җыеп аларны тормышка ашырырга тиеш иде. Ачык һавада концерт шатлык яшьләр үзәге каршын мәйданда республика көненә багышланган бәйрәм оештырылды. Иҗат коллективлары, яшьләр үзәге хезмәткәрләре һәм президент белән бергә иҗтимаи хәрәкәт әгъзалары ярдәме белән концертка килүчеләрнең генә түгел, хәтта үтеп баручы кешеләрнең дә күңелләрен күтәрделәр. Дәртле музыкаль һәм күңелләргә үтеп керә торган урамда оештырылган концертларны һәркем карый ала. Алар шунысы белән үзенчәлекле дә. Вот такие концерты на улице, да, как бы мне кажется, это очень интересно. Мондай концертлар залда үтә торганнарыннан аерылып тора. Син аны күрәсең дә туктап карап торасың, аннары юлыңны дәвам итәсең. Бу концертларның яңа формасы. Концертта озак еллар сәхнәдән төшмәгән рок төркемнәр чыгыш ясады. Бердә өлкәннәрдән алып нәниләргә кадәр һәркемнең күңелен күтәрә алырлык җырлар яңгырады. Мне кажется, этого мало. Мондай концертлар ешрак оештырылсын иде. Развивает, может, как-то культуру города. Мондай концертлар мәдәниятне күтәрә, кешеләрне берләштерә. Алар фикердәшләрне бергә җыя, таныштыра һәм дуслаштыра. Кунакларны президент белән бергә хәрәкәте активистлары каршы алып торды. Алар истәлек тасмалары таратты. Бөтен республика буенча республика тасмасы акциясе старт алды. Аны күкрәгенә элгән һәркем үзенең патриот булуын күрсәтә дигән сүз. Әсәнханова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Информационнар технологиялар паркына 3 ел тула. Бәйрәм уңайыннан 25 августта Чаллы IT паркында IT-лиада дип аталган спорт ярышлары үткәреләчәк. IT парк 1 ел эчендә төзелде. Бүген бердә 80 резидент эшли. Бәйрәм көндә үзенчәлекле бәйге оештырмакчылар. Ул утилизация дип атала. Иске техника тапшырган резидентларга татлы күчтәнешләр бүләк итәчәкләр. Спорт ярышлары да үзгә булачак. В программе будет жим с монитором лежа, скоростная сборка компьютера, скоростной... Герләр урынына монитор күтәрү, тизлеккә компьютер программа җыю булачак. Һәрбер бәйгедә җиңүче билгеләнәчәк. Иң ахырда җыелган очколарны туплап гомуми җиңүче ачыклана. Аны бик зур витаминлы бүләк көтә һәм әлбәттә кубок. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай ук биредә легендар брендлар конкурсы кысаларында безнең канал өчен тавыш бирергә дә онытмагыз. Һәр тавыш безнең өчен мөһим. Шатнансының соңгы көне менә шундый яңалыклар алып килде. Алда безне яллар көтә. Аларны файдалы һәм күңелле итеп үткәрегез. Мин Румил Кәримев, саулашам, исән-имин булыгыз. Фирменные магазины Теплос. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Һәр
Укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар.